Были уверены, что мы здесь снова встретимся. Мында киләсебезне алдан ук белгән идек, ди юрист Александр Филипп. Бүген югары судта үзе юк, аның адвокаты һәм Казан башкарма комитет вәкиллегенә катнаша. Алар мәхкәмәдә апрель һәм июль айларында очрашкан иде инде. Бүгенге утырыш камераларсыз гына үтте. Исегезгә төшерәбез, Александр Филиппов Казанның Яңа Азина урамындагы авария хәлендәге йортта бер бүлмә хуҗасы. Торакны 2 ел элек аңа әнисе бүләк иткән. Тик ул чакта ана кеше дә, улы да документ рәсмиләштергәндә закондагы нечкәлекләрне белмәгән. Йорт авария хәлендә икән, анда бүләк итеп бирелгән милек өчен дәүләттән торак алып булмый. Акчалы та компенсация генә каралган. 17 квадрат метрлы бүлмә өчен башкарма комитет Александр Филипповка 259 мең сум тәкъдим итә. Мне предложили смешную сумму. Миңа торак өчен шундый көлке бәя тәкъдим иттеләр. Бу бит мине урамда калдыралар дигән сүз. Бу акчага бернинди торакта алып булмый. Шуңа мин ризалашмадым. Бүлмәнең бәясен ачыклар өчен 3 белгеч җәлеп ителде. Александр Филиппов яллаганы торак 2 миллион сум тора дип бәяли. Шәһәр вәкиле 250 мең сумнан артмый ди. Бу мәсьәлә буенча суд үзе дә экспертиз билгеләгән иде. Алар Филипповка 1,5 миллион сум компенсация тиеш дип саный. Башкарма комитет моның белән килешмәде. Что касается рыночной стоимости. Торакның базардагы бәясенә килгәндә белгеч чагыштыру алымын кулланган. Йортның тузган булуы ничәнче елда төзелгәнен исәпкә алмый, башка торакларның бәясе белән генә чагыштырган. Александр Филиппов яшелзәндә әнисе янында яшәргә мәҗбүр булган. Менә ул Казанның Яңа Азина урамындагы 19-нчы йорт. Дөрес, моны инде күргәнебезчә, хәзерге вакытта йорт дип әйтеп булмый, ул хәрабәләр хәлендә. Әлеге йортны узган гасырның 50нче елларында төзегәннәр. Ә монда яшәүчеләр узган елның декабрь аенда моннан күченеп киткән. Югары суд моңа кадәр булган карарны үзгәрешсез калдырды. Ягъни Александр Филипповка авария хәлендәге йорттагы бүлмә өчен башкарма комитет 1,5 миллион сум компенсация түләргә тиеш. Вот это средний баланс. Суд, во-первых. Монда алтын урталык исәпкә алынган дип саныйм. Кешелеклелек сыйфатларын күз уңында тотып, хукукый яктан гадел карар чыгарылды. Александрга бу акча торак мәсьәләсен хәл итүдә ярап куячак. Бәхәсле мәсьәләгә нокта куелды. Суд карары бүгеннән үз көченә керә. Документ эшләре 1 айга сузылачак. Александр Филипповка хәзер компенсация акчасын көтәсе генә кала. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.